Selam selam. Nihayet bizning nikoh o'zib ketdi. Men shu nikohimiz turida video tushirga bo'ldim. Mening fonga qaramag'iz. Men bugun balkonda tushirga bo'ldim, chunki balkonda rahat. Bugun endi shunday motor pogodada men tushirga bo'ldim. Bizning naq bir otna bo'ldi nikohga oy demoqchiyim. Bu vaqtda biz nikohda o'tirag'ini ya'ni boshlanib ketgangina. Вот, нешик әзерленгәннәрне, нәрсәләр булганын барсын да сөйлим һәм видеоларны куярмын, потому что әзрәк төшергәләдем. Вот. Предложение турында ансын инде мин видео бөтенесен ансын нешик вообще біз решили все ансын той видеосында төшерәм, потому что анда тоже той турында сөйлим нешик әзерләнүләрне. И никахны біз инде 14 апрельгә билгеләдек. Башта 20-си, потом 14-нә күчердек. Вот. Ничек булды соң мен инде вообще күп әзерләдем. Кстати, һәрбер гаиләгә, анда әнинең гаиләсенә, Рамилнең әтиәнисенә инде, үземнең әтиәниләр гаиләсенә мин шәҗәрә китаплар ясадым, шәҗәрә агачы белән. Анда һәрбер айлап туган көннәренә бүлеп бүтән кешегә шундый бүләк ясарга булды, чтобы онытмасыннар туган көннәре белән котларга. Вот, һәрбер кешегә иләштек шуны бүләк иттереп, аны бик озак ясадым мин, где-то февраль аеннан апрельгә кадәр, потому что бик күп туганнар һәм аны бөтенесен җыеп бетергә бик авыр. Шуннан соң мен инде бер атна алдан инде уже все әзерләнә башладым тоже никахка. Мен бардым бровины ясатырга, потом бардым наращивание реснецка, потом бардым тырнаклар ясатырга. Сәлам. Ишетеләме белмим, бик җил. Вообще ужасный. Киттем мин эшкә. Бу никах атнасын төшерергә булдым. Ничек эмоциялар, нәрсәләр, вообще вакыт тими бер нигә. Шундый күп эшләр бар. Көн саен көнгә бүленгән. Бүген без менә без речной портканда мине эзләп айдан туган көн иртәгә төшелмим, потому что брови ясатырга барам. Вот. И не. Брови ясатырга барам. И шуңа күрә анда бара алмыйм, уже язылган заранее. Вот, прошлым вообще урман булды. Вот, потом кайткач апайга кирип чыгасым бар, әйбер биреп. Потом иртәгә уже шулай көннәр язылган, әле өйдә әйберләрне җыеп бетермәгән, җыештырмаган. Кошмар, вообще 1 минут вакыт юк. Эш, потом никахка әзерләнү. Вот шулай үтә безнең соңгы ниләр. Рамил тоже эштә. Инде ул миннән соңрак та кайта даже. Вот. Шундый хәлләр. Вообще дулкынландыра, конечно. Кошмар. Бик дулкынландыра. Вот, кыяктан кирип барам. Хәзер күрсәтәм андагы теплоходлар, анда катып калганнар пока әле йөрмиләр. Вот, карас күп теплоходлар. Вот. Жейкіне, кстати, мен шындай моторкамен келгені жоқ. Вот. Жейкіне келегіз гулять істерге шындай мотор жерлер. Вот, көпме теплоходлар мұнда. Вот. Катерлар, пароходларға қадар даже бар. Вообще мотор жерлер. Ой, тойып жығылай яздым. Яни білен кіріп барабыз. Біздің как полоса кафе. Ой-ё! Мында су. Біздің кафе. Бұл үстәләр менә былайга тезелгән була. И былайга вроде. Былайга юк. И менә монда менә бу ишеккә без ясаган чәчәкләрне ясыйбыз. Фотозоны, что бу ишек каплана получается. Вот моннан тәрәзәдән карасаң, анда теплоходлар, корабльләр. Кроме жени, буранга чыксаң вообще мотор.
Bugün bizden девичник kalaverse ezgine belekeygine, nenniygine. Вот, biz Ilvina bilen, вот, Ilvina koşmayın. Ilvina bizden, koysana, kayan sen? Ha? Etne rayonundan. Вот, mine bilen tura. Biz ana bilen sırniki pişiremiz. Вот. Там şuşkalar haramilkiler. Haramil bilen şey işemiz de. Haramilkide, 8 şartıda kızlar kile. İyi, kızlar bilen oturup alabız. Bugün 11 aprel. Ben gittim пока işe. Потом барам qo'sha satırım. Bugün yazılgan idim. Qo'sha satırga deyip. Үлгеріп болса, конечно, жиынчы артық алғалы оны. Қарыбыз енді. Вот. Бір пока ішке. Кеше езлеп аяна түштік. Мен іштен қайтып келем. Бүгін вообще шынды ішкі болды іште вообще ордырды. Қазір мен бровия сатырға барам. Олайса мені, короче, урман кебек. И пока кірмен шатырам, опайны күтем. Опайдаған келе, опайда сатырға тиеш. Вот, так-то келіп жеттім енді. О, кыз яна. О, на домой принимает. Но пока надо ждать. Так-то әлі мен 4 сағат қолдан келдім. Вот дом. Біз так-то 18:30-ға язылған. Вот, қазіргі уақытты сағат кешкі 6. Рамиля урта қайтып ятты. Температура ма, білмеймін, төлі қысысы да келеді, нәсі болғандыр. Никах алдынан ауыртып ятмысы яры ені. Вот, аның ішінде бір шылам. Может, аңа өзім барып қайтырым болам, может, жоқ енді. Пока айта алмайым. Кешсе яшы бітірге керегін ансын. Ауыз қоплана болады, не білем. Сәлі шарф білен жайсыз. Күтім апайны бұд до менен бровке қарап қалығыз. Ужасный. После потом қарарсыз оцените. Кстати, бүгін кешегіне бүгін ертеблен yazıyı. Уже hazır қыш. Вообще. Погода не сашлаган үзоңламай походу уже. Надеюсь, суббота андай погода болмас. Бүгін 12 апрель. Что-то менің камера тонық көрсеті. Ой, көзген сәдір кірген. Вот, қошыларымны кеше ясаттым. Пока әлімін өтсе шығып бітмәген. Хына білен, шоңа күрі олданырақ ясаттым. Никах күніне ала берсе, нормальныгына тұрашақ. Вот. Беземәдім, чөнки бүгін барам наращивание ресницқа. Ала берсе, вес стройға қадар әлі ол, ерақ. Вот. Хәзір пока ішке кеттім. Іштен бүгін попробую отпроситься, білмейм жібәрілеріме yok ма. Вот. Капец, уже послезавтра никак. Да. Что-то хаман әйберлер әзірленіп бітмәген кебек. Привет. Бүгін 10 күн. Бүгін 10 числа. Мен кеше наращивание ресниц ясаттым. И как всегда менің көзім қызара, не знаю. Теге мында осқа қоялар бет патчы. Вот шул қарып тұрған, етмеген, ем түзіп яттым. Голубая ошибка. Вот түзе көрмәк салай. И вот көз қызара. Салай yok түгіл. Намысы қызара. Надеюсь, ертеге қызару бітір тару салам енді. И бүгін еще тағым бүтен түрлі тару алып қарайым. Чтоб шундай күшлі қызарыны бітіре тұрған әлі ол яры қызарып тұрсағаны ол ауырта. И ешленек қияшқа қарағаш. Шуңа көрем. Біз Речный портта шешеклер фотозоны ясыбыз келейм. Мында еще бүгін бір банкет болашақ. Рамиль білен әсер ішлеп қарыбыз қазір. Шешеклеріне ябыштырдық. Фотозоны жолайрақ бұла. Мында біз кішілер бұла. Шуңа көрем, мында ябыштырмадық. Еще ерді деген язу бұла қоялыр. Вот. Қазір вот скотчта көтебіз езсер ябайдан. Никақ құтлы бұсыны ябыштырабыз да и қойтабыз. Ордық үйқы келе. Biz bugün neden koyduk? Речный порттан.
Что-то вообще көз ауыртқаннан башқа бірі. Вообще бүгін не в состоянии Рамиль белән икебез. Ой, ауырттык. Баш ауыртты, хәл юып та нидә. Шо бизәгәннән дә һава кысты башына вообще. Кайттык, потом апайлар белән күрештек. Ашкышаларга мин бүген апайның квартирасында. Вот. Алар пока үзләренең яңа квартирасында ремонтта. Мин үзем генә ем аларның квартирасында. Тоже никак хәйбәләр ясап утырдым. Шәҗәрә китаплары. Хәзер үзе киттем. Алсуга тырнаклар ясатырга. Вот, мәл тырнагымны алып утырдым. Апа ясаганнан соң. Хәзер Алсуга тырнак ясатырга барам. Инде ул мине уже көтә. Моннан апайдан ерак түгел. Где-то 6-7 минут җыю. Рамиль үзләрендә бик каты әзерләнәләр анда әниләрем. Шулай диде инде Рамиль. Күчтән эшләр әзерлиләр. Вот. Кошмар. Мин бүген әле аңламыйм. Кичә, кстати, мин күбрәк куркайм. Бүген чөтә аңламыйм. Эштә күп булгачмы шунда. Пока аңламыйм, что никакламы, бармы, юкмы шикеллерәк. Вот, иртәгә еще карыйбыз состояниегә. Ой, и көне килеп җиткәч, мине вообще шундай прям не булды, торам дерелдим, прям вообще түзә алмыйм, дерелдим, дару эчкәнем, пустырник эчтем, кыстым. Теге голодный желудокка эчкәч аны бит суга тамызып эчәргә кирәк. Ул кыстырды, шундай давлением күтәрелде, туалетка чабам. Это было что-то бик каты борчылдым, потом уже Рамиль белән күрешкәч, уже зрәк тынычландым. Ул килде иртәнге сәгать 7-дә. Без киттек визажистка, визажист шундай әйбәт кыз булды. Аларның данмасам оска куермын әле кемнәргә кирәк. Шундай визажистка белән сөйләшә, ул тынычландырып бетерде, аны белән сөйләшеп, шайтырып бизәндек. Вот. Бүген 14-дә, бүген ой мин бизем. Бүген мин, кстати, влог төшерәм безнең никах. Бүген иртә белән тордым, вообще калтыраны, вообще кошмар их. Дарулар эчеп, давление күтәрелгән. Без хәзер визажистка килдек, машинада утырабыз. Бу бала үзенә сүзләр язган нәрсә әйтергә кирәген. Минем еще пока 15 минут вакытым бар визажистка кергә, шуңа күрә пока утырабыз шулай. Минем букетым. Там. Давай. Освещение, конечно. Сундыр. Бабай. Әби бабай рәхмәт, шундый Әби бабай или бабай әби? Беренче мужик әйтелешене, потом әтияни вообще-то. Бабай әби. Кичә сәште инде. Әби белән. Рәхмәт, шундый акыллы, алтын, әйбәт, мөләем, матур, шибәр кыз үстергәнегез өчен. Син кем турында? Матурым давай инде. Давай нормально. Ничего не нормально. Бабай әби рәхмәт. Мин биолог мәктәптән һәм визажисттан чыктым. Хәзер китәбез мәчеткә. Ярдәм мәчетенә. Шәһәрләр мин. Нормально. Кеше уже миңа биргәндә уже аша биргән, ә мин вообще ашсым килми, вообще тамагым ачты, не могу. Эшләр багырды уже. Бирә кая хәзер тиздән кирип ашап чыгарга кирәк. Әле безнең вакыт бар. Так что ашыгыч түгел. Кстати, миңа матурам менә шул яулык бәйләүче әйтте. Когда син яулыгың төшкән кебек була икән, бу яулыктан тартма, ә эштәге шапкасыннан тарты, яулыктан тартасың икән, бөтен әйберең килеп чыгачак диде. Яулык ничәптер теге бик аңгатлы, вау, тормыш шикелле. Просто уйган нормально мы? Потом аннан соң, визажисттан соң чыккач, без киттек фотосессияга. Фотосессия булды безнең Ләйсән исемле кыз белән фотограф бик ошады. Миңа кирәк фотограф, который аның прям настроениесе безнекеннән дә яхшырак, как будто аның үзенең никахы шикелле булуын теләдем ул фотографның. Һәм ул иң главный безгә нинди нидә төшергә әйтергә, ничек әйтим? Нинди позаларда басырга, ничек матур итеп елмаерга, ничек карарга, ул даже взглядны кайгыра, кулларны ничек матур итеп төшергә. Ул бөтенесен дә аңлатты. Вот, шунда ошады безгә фотограф, тоже унутмасам ссылкасын куярым аны фотосессия конечно. Пока меня фоткали, потом и кабрга чепс.
Анда уста, кстати, никах бара. Бер-барның мулла белән шул укылар никах. Без икенче тарда фоткаемся пока. Фотограф фотосессиядан соң инде потом булды. Кичеп киттек без кафега. Кафеда уже кунаклар җыелган иде. Без килдек. Озакта үтмәде уже безнең авыл хәзрәте килде. Илдус абый бик зур рәхмәт. Аңа бик күңелле алып барды никахны. Безгә бик нык ошады. Никах күбер кешеләр чакыра бит инде башта хәзрәтне никахка или алга мәчеткә баралар да, потом уже кафега просто килеп утырып, как тушикеле и тамада чакырталар. Безгә шуның хәтле повезло Илдус абый белән. Без муллан, без хәзрәтне дәгән шул никахка чакырдык. Ул башта укыды безгә. Аннан соң уже бәйрәмне алып тамада шикелле алып барды. Ул һәрбер кешегә тостлар әйттереп, мәзәкләр сөйләп, кызык итеп алып барды. Даже үзе, прикиньте, безгә 6-мы, ялгышмасам, 6-5 штук китап бүләк итте һәм зур картина бүләк итте. Теге матур язулар белән ишек өстенә куя торган. Вообще бик зур рәхмәт аңа шундый зурлап килгәненә. Шундый бар туганнарга бөтенесенә ошады никах инде. Вот. Фотоларын, видеоларын тоже куярмын. Карарсыз. Вот. И хәзер мин инде уже Рамилләрдә яшим, күчендем, квартираны сдала. Снимать итеп торган квартираны хәзер Рамилләрдә. Башта бик авыр әтиәнисенә әтиәни дип йөрүгә, чөнки ялынган үзенең әтиәнигә генә әйтергә 1-2 көн әйтә алмадым. Эй, сез дип шундый яшәп җирдем. Хәзер уже Аллага шөкер әтиәни дим. Так бер опасына Лилия апай дип әйтә алмыйм. Ялынган Лилия. И хәзердәге һаман Лилия апай дип әйтмим инде. Лилия генә пока. Алга таба Алла берсә яландырмын инде. Шул тагын инде. Үзләренең балалары шикелле кабул иттеләр. Вообще шундый алтын минем әтиәнием. Получается, кайнатам. Үземнең әтиләремдәген Алла берсә гыш әйтеп бергә тату гына яшәргә язсын. Алла берсә амин шулай булсын. Вот. И һәрбер кешенең кызыксындырган сорауга. Динар, син шундый тазардың. Динара, син авырлы, шуңа күрә кисәк кенә кияүгә чыктың. Вот, сезгә ответ. Да, мин тазардым. Мин тазардым. Гел компьютер алдында утырам. Гел компьютер алдында булганда авызда нәрсәләр булырга тиеш. Я конфет, я печенье, я нәрсә гел авызда нәрсәдер бар. И һаман да ашау. Икенче сәбәбе. Минем кешенең күңеле тыныч булса, ул рәхәттә яши, ул тыныч. Диләр теге бар бит шундый кешеләр янып, киеп яшәр. Алар шуны ябык, алар шуны усал вот. Мин элек бик ябыгым. Гел туда-сюда шабырдым. Мин хәзер бик рәхәттә яшәм. Аллага шөкер. Бөтен әйберем бар, бөтен әйберем тыныч. Шуңа күрә мин шуңа дагы тазардым дип уйлыйм. Һәм өченче сәбәбем эштән кайдым, ашыйм, ишәм дигән шәй, и ятып җыклыйм. Вот бер кая да ул минем энергия нитми. Вот шуңа күрә инде спорт белән заниматься итәргә кирәк. Заниматься итә башлыйм Алла берсә. Беременностька килгәндә просто логично бер әйтәм. Миңа предложение 31 декабрьдә булды. Кыз сорауга килделәр 20 январьда. Никахым булды 14 апрельдә и туем Алла берсә җәй көне генә. Так что мин җәй көне Корсак белән булган булыр микән туйда. Может, минем туем уже или майда, или апрельдә булырга тиеш, если мы беременные. Так что все логично. Юк, мен беременная түгел. Барысы дагы ярату, барысы дагы үземнең теләк белән булды. Бала өчен түгел. Алла берсә булыр балабыз дагы, ансы соңрак туйдан соң Алла берсә барысы да планда бар. Шул рәхмәт сезгә бу видеоны ахырына кадәр карап бетергәнегез өчен. Рәхмәт бик зур котлауларыгыз өчен. Бик күп котлаулар килде. Барысын дагы онытмадык, барысы дагы күңелдә.
Рәхмәт бик зур. Без сезне бик яратабыз. Тагын очрашуларга кадәр, тагын кабат видеоларга кадәр лайклар куегыз. Минем каналга языгыз. Безнең дип сөйләшәм мин хәзер гел Рамилинде булгач гел без хәзер мин син юк. Шуңа күрә гел без дип сөйләшәм, аптырамасыз. Вот киләсе видеоларга кадәр пока-пока.